гомер көзе. Шулай дип атыйлар адәм баласының олыгайып, озын тормыш сукмагыннан атлап, түгәрәк тантанасына ирешкән гүзәл мәлне. Бүген үзенең гомер көзенә Иске Кулатка районы Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Разия Усман кызы Забирова да атлап керә. 80 яшьлек ынтылмаслык юбилей бәйрәме белән ихластан аны барча якыннары бергә җыелып котларга булганнар. Беренчеләрдән булып бер туган кардәшләре Электросталь шәһәреннән апасы Рәшидә Усмановна гаиләсе белән, Яңа Зимница авылыннан Хадиша Усмановна бала оныклары белән, Расимә Усмановна бала оныклары белән, Иске Кулаткадан сеңелесе Мәрьям Абдулловна гаиләсе белән, Тольятти шәһәреннән энесе Иршат, сеңелесе Эльмира гаиләсе белән, Сызрань шәһәреннән энеләре Рушан һәм Ирек гаиләләре белән, Иске Мастак авылыннан Кияве Рөстәм гаиләсе белән ихластан котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. Күп балалы Валитовлар гаиләсенең яраткан кызлары булып, апабыз Разия 80 ел элек якты дөньяга аваз салган. Бөек Ватан сугышыннан соң яраланып кайткан әтиебез һәм әниебез күп авырлыклар күреп, балаларын аяк өскә бастырырга тырышканнар. Разия апабыз үзебезнең авыл егете, җизнәбез Забиров Рәшидне очратып, кияүгә чыгып, кайнана-кайнатасы янында матур гомер кичерәләр. Кызганычка каршы, озак еллар инде элек җизнәбез якты дөнья белән хушлашты. Апабыз бу кайгыны бик авыр кичерсә дә, алга таба бала оныклары өчен яшәп килә. Матур гаиләләрендә алар 3 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Бүгенге көндә аның олы бәхет сөенече булып 5 оныгы һәм 1 оныкчасы бар. Апабыз турында сөйләргә керешсәң, озак сөйләргә була. Аны авылда гына түгел, районыбыз күләмендә дә күпләре танып, хөрмәт белән карап эндәшәләр. Ул Хак Тәгаләнең кушкан туры юлыннан атлап, намазларын калдырмыйча, уразаларын тотып, тыйганнан тыелып, бик матур картлык кичерә. Авылыбызның күп кенә мәҗлесләрен башкара. Аның ярдәме һәммәбезгә дә җитәрлек. Бүгенге көндә аның өенә әниебезгә җыелгандай җыелып, һәр вакыт кирәк сүзләребезне сөйләп, кирәк киңәшләребезне алып, рәхмәтле булып яшибез. Аның сыман бүтән кешеләр дә юктыр дибез без апабыз турында. Бүгенге юбилеең безнең өчен дә олы бәйрәм. Һәммәбез дә сине олылап, яратып кына яшибез. Худайдан матур юбилееңдә озын гомер сорыйбыз. Саулыгың мәңге какшамасын, иманың нык һәм камил булсын. Апабызга 80 тулды. Барыбыз да шатлана. Бәйрәмеңнең хөрмәтенә бүген котлау юллана. Хак Тәгаләнең син күркле кулы булгансың. Әле ярый бәхетебезгә кадерлебез тугансың. Теләгебез сиңа бүген исәнлек, саулык кына. Алда кичер сөенечләр, ихлас шатлыклар гына. Безнең хәлебездән килсә, җил яңгыр тидермичә, яшәтер идек йөзгәчә, борчулар китермичә. Котлы булсын юбилеең, һәммәбездән ал теләк, сайлаган җырыбыз сиңа булсынчы олы бүләк. Хөрмәтле Разия Усмановна, юбилейлы гомер бәйрәмегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз, бәхетле булыгыз. Yaşımda, benim tırmışımda Suya sina yürek sırların Her şak direk senin kengeşlerin Şın köngülden etken sözlerin Sina bana tur dileklerim Bəxit dilim beyram gününde Hızın qımır birsin Xuday deyip Qabatlı məmminə dileklerim, bəxit dilim, beyram günündə Hızın qımır birsin Xuday deyib Qabatlıyım mənə bugündə
Gülleday izgil jonim bilan bizning xalga har shoq kirasing. Sen opam matur tilaklarim, baxt tiling bayram kuningda. Uzun ömür birsin Xudoy deyib, qavatlayman mene bugunda. Sen opam matur tilaklarim, baxt tiling bayram kuningda. Uzun ömür birsin Xudoy deyib, qavatlayman mene bugunda. Sof ko'ngling, ılı yüreğingde, her vaqtda senin izgilik, bir-birine şatlık bo'lak etib, yashig opam, yashigir kelib. Sen opam matur tilaklarim, baxt tiling bayram kuningda. Uzun ömür birsin Xudoy deyib, qavatlayman mene bugunda. Sen opam matur tilaklarim, baxt tiling bayram kuningda. Uzun ömür birsin Xudoy deyib, qavatlayman mene bugunda. Uzun ömür birsin Xudoy deyib, qavatlayman mene bugunda. Baxt tiling opam o'zingga. Разия Усман кызы Забированы улы юбилей тантанасы белән ихластан бала уныклары. Кызы Рәхинә, Хвалынск шәһәреннән кызы Асия, кияве Рушан, уныклары Раил, Наил, тормыш иптәше Юлия, уныкчасы Амина, Руфина, Возрождениедан улы Ринат, килене Наилә, уныклары Ринат гаиләсе белән Розалия, Марат һәм Алсу кода-кодагыйлары да котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Газизыбыз безнең чын мәгънәсендә фәрештәбез. Улы яшендә булуына карамастан, ул һаман нидер гел эшләп йөри. Өй хуҗалыгында да хәленнән килгән эшләрен булдыра. Аллага шөкер, Хак Тәгалә кушкан юлдан читкә тайпылмыйча, намазларын укып, бала оныкларын да динебезгә, гореф-гадәтләргә өйрәтеп яши. Дистәләрне дистәләргә кушып, гомер йомгакларын сүтеп, гомер көзләренә килеп җитсә дә, әбекәйгә күз тимәсен әле. Һаманда без дип борчылып, һәр беребез турында кайгыртып яши. Ярый әле син бар әбекәй, тормышыбызның нуры, кояшы син. Үз аякларында йөреп, сәламәт булып, тагын әле озак еллар арты елларны уздырсаң иде. Сөеклебез безнең. Менә инде син бик күпләрнең бары хыялы гына булган олы 80 яшьлек юбилееңа ирештең. Без сиңа ихластан исәнлек саулыкка төренгән, иманлы, гыйбадәтле гомер телибез. Алга таба әле бик күп юбилейлар каршы алырга язсын сиңа. Фәрештәләр үзләре канатлары астында сине саклап, озын гомер теләп яшәтсеннәр иде. Яраткан әнкәй, әбекәй 80 яшен каршылый. Бәйрәм табыны артына килдек аның аркылы. Гомер узган матур итеп, җиттең аның күзенә. Җыерчыклар кунган инде аның матур йөзенә. Йомшак куллары әкренләп сөякләнә башлаган. Димәк, картлыкның яшь чагы синдә яши башлаган. Якыныбыз, юбилейда телибез бәхет кенә. 80-гә җиткән шәхескә китерик тәхет кенә. Мәңге яшә, уйламыйча картайдың тәмам диеп. Әйдә шатлыктан биеп ал матур күлмәген киеп. Ә без сиңа бүләк итеп җыр матурны сайладык. Кәефләрне шулай итеп күтәрергә уйладык. Хөрмәтле Разия Усмановна, без дә барлык милләттәшләр белән бергә сезне ихластан олы юбилеегыз белән котлыйбыз. Һәм тапшыруыбызның дәвамы буларак сезгә дип матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
Узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Булган тик кадерле син безгә, парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә. Юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Разия Усман кызы Забированы олы гомер бәйрәме белән ихластан якын күршеләре Нурҗихан, Фирүзә, Румия, Розия, Мәрьям, Нурия, Лилия котлап җылы теләкләрен юллыйлар. Разия апабыз урамыбыз гына түгел, авылыбызның да олы горурлыгы булган ак яулыклы өлкән апабыз сыман яшәп килә. Күршедә яшәгән Разия апабыз гомере буе күрше хакын хаклап, матур аралашырга омтыла. Кайчан гына, нинди генә соралу, ярдәм артыннан мөрәҗәгать итмә, ул сине гомердә дә кире кайтарып җибәрми. Аның өеннән бер кайчан да кешеләр бетми. Күп санлы туганнары гына түгел, күрше-күлән, дуслары да аңа еш кына кунакка киләләр. Кайчан кермә, аның табыны сый-хөрмәт белән тулы, чәе кайнаган. Ул сине сүз кушмыйча, чәй эчермичә чыгарып та җибәрми. Разия апа шул кадәр сабыр һәм тыйнак. Аның тавыш күтәреп сөйләшкәнен дә без ишеткәнебез юк. Бар яклап үрнәк булган Разия апабыз үзе башлап авыл мәдрәсәсен тәмамлады. Хәзер инде авылыбызның абыстайы булып тора.
Сокланабыз да, горурланабыз да аның белән. Кадерле Разия апа, рөхсәт итсине шундый матур юбилей тантанаң белән котларга. Теләкләр ниндиләрне генә җиткерсәк тә аз булып тоела синең хөрмәткә. 80 яшендә сиңа тауларга менәр өчен көчләр түгел, матур яшәр өчен исәнлек, саулык телик. Бала оныклар кайгы хәсрәте күрергә язмасын. Аларның бәхетләренә куанып яшәргә насыйплар булсын. Алда да без шулай аралашып яшик. Күршебездә матур бәйрәм, олы юбилей җитте. Әллә шуңа күрә инде барбер шу, сагыш китте. Туз белән шырпыга гына без анарга кермибез. Күршебез шикелле тагын кеше бармы, белмибез. Гомерләре аның матур, тузан да куналмаслык. Һәрбер кылган гамәле дә түгелдер сокланмаслык. Ак яулыгын матур бәйләп, сәгатьләп дуга кыла. Аның сыман изге кешеләр сирәк дөньяга туа. Безнең өчен олы үлге, матур үрнәк күршебез. Әле ярый янәшәдә яши шушы кешебез. Хөрмәтле Разия Усмановна, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Uşağımda kurşun diye bulda türe kurşunda can jılısı bir sayıtmasını min bilem kurşı bilem gel dost bulup yaşayız biz bir vakıy unutmuşa izgilme kurşı hakkı Tanrı hakkı kurşı bilem gel dost bulup yaşayız Başkayma kaygı ise in birinci kurşun bile hasretimni unutuşu yuvatuşum kurşun bula kurşı bilen gel dost bulup yaşayız biz bir vakıy unutmuşa izgilme kurşı hakkı Tanrı hakkı kurşı bilen gel dost bulup yaşayız biz bir vakıy unutmuşa izgilme kurşı hakkı Tanrı hakkı Şaklık ise in birinci kurşun kire Uvanışlar belişinden Mina da ol ölüştüle Kurşı bilen gel dost bulup yaşayız biz bir vakıy unutmuşa izgilme kurşı hakkı Tanrı hakkı Kurşı bilen gel dost bulup yaşayız